Hayırlı irte, hürmetli radyo tınlavuşlarımız. İrtengi şey, Bulgar Radyosu hem devam etek. Ey dostlar, халыклар бердәмлеге көне көтә безне бу ялларда шул хакта сөйләшәбез безнең темабызда сезнең яныгызда, якыныгызда танышлар арасында башка милләт вәкилләре бармы? Аларның бәйрәмнәрендә бәйрәм итәсезме? Менә шул хакта. Ne etik gailede? İki türlü millet vakilleri bulabildiğinde bir gailede mesela değil mi? Hem benim tanışlarım var şunday gaile. Alar iki yak milletini de iki yak dinini de yollarında hürmet edip maturuna tigizlikte yaşayla. Türlü bayramlarında ötkərələr. İyi. Benim bir yakın dostum var. Ул һәр вакыт татар халкының, безнең мөселманнарның нинди генә бәйрәмнәре булуына карамастан, ул иң беренче булып котлау җибәрә. Иң беренче булып котлау сүзләрен җиткерә, хөрмәтен белдерә һәм әлбәттә инде мин дә аны аларның бәйрәмнәре белән котлыйм. Ничектер менә ул милләтләр арасындагы дуслык менә шушы гади генә менә ике кеше арасында да чагыла. Миңа бу ошый. Ул үзе дә әйтә. Миңа сезнең бәйрәмнәрегез, сезнең йолаларыгыз бик ошый ди. Ул үзенең милләттән. Ул башка милләттән. Anladım, indi başka millet икән. Ул чуаш милләт. Шуңа күрә менә милли ризыкларга килгәндә, ул бит инде бар менә төрле чараларда да йөрисең. Төрле милләтләрнең ризыкларын да куялар бит инде. Тәмле ул әлбәттә, бик тәмле. Тик шулай да үзебезнең татарныкы минем күңелемә Җитмәй инде, җитми үзебезнекенә. Бер вакыт чагыштыра башлыйсың бит. Менә бу күптән түгел генә алып килгәннәр иде бит. Дагыстан пирогы. O şunda itlem yanın нәрсәгә өлешкә ошаттымсың ниндидер менә шундый Охшашлык бардыр инде. Дуслар, сез дә языгыз әле менә шушындый хатирәләрегез, вакыйгаларыгыз булса, бәлки сезнең якыннарыгыз, танышларыгыз арасында башка милләт вәкилләре бардыр, нинди ризыкларын аеруча яратып ашыйсыз? Языгыз 897 85 55 91 5.